Саламатсыз. Эфирдә аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. ТАССРның атказанган нефтчесенә 90 яшь. Ознакайда шәҗәрәләр фестивале үтте. Әлмәттә теннис буенча Россия кубогы узды. Хезмәт ветераны ТАССРның атказанган нефтчесе, академик Губкин исемендәге премия лауреаты, нефть тармагы ветераны Вакула Ярослав Васильевич үзенең 90 яшын билгеләп үтте. Юбиляр белән Лейсан Галиева аралашты. Ярослав Васильевичны олы бәйрәме белән якыннары гына котлап калмады. Шәһәр һәм район җитәкчелеге дә үз теләкләрен белдереп истәлекле бүләкләр тапшырды. Мы вами очень гордимся, что вы в таком добром здравии, во-первых. Во-вторых, спасибо вам огромное за все, что вы за эти годы сделали. Вот, создали этот прекрасный край и продолжаете здравствовать. Вот только что спросили, вот вы хорошо выглядите, почему? Я говорю, бурение надо работать, на буровой. У вас рукопожатие до сих пор как у буровика настоящего. Вакула 60 ел нефть тармагында хезмәт куя һәм браулау эшләре техникасы һәм технологияләре үсешенә зур өлеш кертә. Нефть һәм газ сәнәгать институтын тәмамлагач, Әлмәт-Бурнефть трестының браулау конторасына эшкә җибәрелә. Браулаучы ярдәмчесе, браулаучы, браулау мастеры булып эшли. Суриядәге хезмәт командировкасыннан кайткач 71 елдан Татнефть берләшмәсе аппаратында браулау буенча җитештерү бүлеген җитәкли. Ул 1996 елда лаеклы ялга чыга һәм Әлмәт-Нефть институты доценты була. Аның исәбендә 40-ка якын басма, гамәли, фәнни хезмәтләр һәм уйлап табулар бар. Если ты нашел свою любимую работу, значит, надо работать честно, и всегда ты будешь, если будешь работать как надо, то есть добросовестно, все у тебя получится, все будет благополучно. Значит, я, может быть, по себе, я никогда не уходил на другую работу. Как пришел, вот написано в объявлении «Татнефть», вот я там и остался. Үзенең тормыш иптәше София Сергеевна Бродникова белән дә ул эшендә танышкан. Шулай бергә браулауга йөридә идек ди. 60 ел бергә тормыш иткән гомер юлдашы әле күптән түгел генә вафат булган. Тату гаиләдә ул һәм кыз үстергәннәр. Хәзер улы әтисенең һөнәрен дәвам итә. Лейсан Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда тарихта без эзлебез шәҗәрәләр фестиваленең муниципаль этабы узды. Әлеге бәйге архив эше буенча Татарстан Республикасы Дәүләт комитеты тарафыннан җирле хакимият белән берлектә оештырыла. Аның максаты буыннар дәвамлылыгын, милли традицияләрне саклау, нәсел туган як тарихын өйрәнү. Толырак Илмира Шәрифуллина сюжетында. Бәйгедә районнан 6 гаилә катнашты. Конкурсантлар жюрига гаиләдә яратып пешерелә торган милли аш-суларын да, нәсел шәҗәрәләрен дә тәкъдим иттеләр. Соңгы елларда шәҗәрәләр белән эшлим. Сәпәй авылының 300 йортына шәҗәрәләр ясадым. 1700 еллардан башлап бу минем Сәпәй тарихының 4-нче томы китап. Менә монда алар бар, ул китаплар. Менә бу авылдашларым бүген шәҗәрәләр белән килделәр, аларга ярдәм итәргә мин дә килдем. Алга таба уңган гаиләләр концерт номерлары белән шаккаттырып, милли киемнәрдә үз гаиләләрен якладылар. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Үзебезнең булган тарихыбызны, үзебезнең булган гореф-гадәтләребезне һәм әлбәттә үзебезнең халкыбызның бүгенге көндә менә шушы тарихын өйрәнү ул безнең киләчәгебез өчен зур әйбер. Әлеге фестивальнең иң музыкаль семьясы итеп Шәйхетдиновлар гаиләсе танылды. Гаилә кыйммәтләрен һәм традицияләрен саклауның иң зур казанышлары өчен номинациясенең җиңүчесе Хәмидуллиннар гаиләсе. Гаилә Илһам чыганагы номинациясында Навшиевлар гаиләсе танылды. Бәйге нәтиҗәләре буенча 3нче урынны Тазовлар гаиләсе яулады. 2нче урын Музафаровларга бирелде. Бәйгенең җиңүчесе итеп Латыповлар гаиләсе танылды. Алар Мөслим районында узачак зональ этапта катнашачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт Татарстанның нефть башкаласы. Татнефть компаниясы шәһәрдә һәм районда спорт үсешенә аерым игътибар бирә. Бүгенге көндә шәһәрдә 54 спорт түре үсеп килә. Бик еш зур спорт чаралары уздырыла. Шул исәптән теннис буенча Россия Кубогында әйдәп баручы урынны алып тора. Узган елларда Теннис Сити спорт үзәгендә Россиянең төрле почмакларыннан иң яхшы спортчылар җыелды. Россия Кубогы турниры Әлмәттә беренче тапкыр 2009 елда уза. Шул вакыттан бирле инде 15-нче тапкыр ул Теннис Сити базасында уздырыла. Колабызда теннис барлыкка килүенә дә, аның үсеше дә Татнефть компаниясе ярдәмендә мөмкин. Бу Татарстан нефтьчеләренең сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга керткән лаеклы өлеш. Теннис – это, наверное, один из титульных видов спорта для нашего региона. И мне очень приятно находиться в этом зале. Он такой же, как и было как было уже сказано, 20 лет назад. Он в таком же замечательном состоянии. И более того, он также наполнен как и детскими голосами, так и взрослыми. И отсюда выходят чемпионы. Мондый турнир Әлмәттә генә үтә. Бу Россия чемпионатыннан соң Россиядә әһәмияте буенча икенче эчке турнир. Бу безнең шәһәр өчен бик мактаулы, шуңа күрә оештыручылар моның белән бик горур. Стараемся готовить наших спортсменов тоже, чтобы они могли принять участие и попробовать силу с мастерами, которые приезжают сюда играть. То есть у нас в этом году альметьевские ребята и девочки выступили в таком как бы значимом составе уже. То есть у нас было 6 спортсменов выступало в отборочном турнире у мужчин, и 2 девочки участвовали среди женщин в отборочном турнире. Призлы урыннар өчен көрәшүчеләр арасында Илья Симакин да бар. Ул бу спорт түрен Әлмәттә үзләштерә башлый. Меня привели родители, с 4 лет я начал заниматься в этом теннисном клубе и потом переехал в Казань. Я играл в том году финал Кубка России здесь, занял 2 место, потом я поехал в Египет, международный турнир, 15 тысяч долларов, это призовой фонд, я выиграл этот турнир, выиграл турнир в паре. И дальше, но это только победа, хочу стать первым. Илья Симакин Россиянең спорт мастера. Шулай ук илнең резерв җыелма командасы әгъзасы. Аңа турнирда Мәскәү, Казан, Екатеринбург, Саратов, Сочи, Санкт-Петербург, Тольятти, Воронеж һәм башка шәһәрләрдән иң көчле теннисчылар конкуренция тудырды. Олия Байрамалова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 2022 ел ахырында Кванториум балалар технопаркында икенче бина ачылды. Бу Әлмәттәге судналар модельләштерү спортына икенче сулыш бирде һәм республика буенча төрле яшьтәге кешеләрне берләштерде. Технопаркның мәйданы барлыгы 1500 квадрат метрга артты. Бу балалар өчен бик күп яңа мөмкинлекләр бирде. Шул исәптән судналар модельләштерү өлкәсендә дә. Дети приходят, под присмотром наставника создают данные модели, тестируют их. Если раньше, например, для тестирования моделей нужно было ходить в какие-то бассейны, да, то есть, которых нет внутри учебного заведения, то сейчас у детей появилась возможность как раз-таки заниматься. Например, здесь они проектируют, непосредственно уже в соседнем кабинете уже тестируют эти модели. Суд модель спорты буенча ярышларга Татарстаннан 50-дән артык катнашучы җыелды. Ярышларда мәктәп, өстәмә белем бирү учреждениеләре укучылары, шулай ук модельләрне мөстәкыйль төзегән спортчылар катнашты. Тимур Борисов корабльләр төзергә ярата. Ул корабль 1 ел проектлы һәм призлы урын алырмын дип өметләнә. Начинал я все с корпуса. Продолжал над палубными настройками, только потом перешел к электричеству и моторчикам. Я очень люблю строить корабли. Это для меня целый мир новых возможностей и умений. Я на этом учусь работать и трудиться, делать правильно и побеждать во многих соревнованиях. Кораб төзү процессы озак, шуңа күрә судналар модельләштерүче балалар ныклык һәм тәртиплек формалаштыралар. Кайбер модельләр булдыру өчен берничә еллар уза. Это модель скоростного корабля. Мы его начинали строить с корпуса и моторчика. Остальное уже добавили, зашпаклевали, эпоксидкой залили, закрасили, и уже он готов участвовать на соревнованиях. Көчле, лайыклы көндәшләр белән мавыктыргыч көрәштә балалар бик яхшы әзерлек, нәтиҗәгә омтылыш һәм җиңү потенциалын күрсәттеләр. Ә безнең егетләр өчен бу ярышлар шулай ук республика ярышларына әзерлек булды. Олия Байрамалова, Диана Юдина, Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлеге шулар, мин Лина Хәсән, шинаха монтаж операторы Оля Берамалова, сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.